Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Самара өлкәсе Сызрань шәһәрендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Юсупова Наилә Мунир кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны племянниклары Марат, Эльвира, Ренат, Гөлия, оныклары Мурат, Аделия, Ильяс котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Иске Кулатка районы Урта Терешка авылында 65 ел элек олы йөрәкле, киң күңелле якын кешебез якты дөньяга аваз салган. Гади авыл баласы улыгаеп, үз тормыш юлында безнең абыебыз Рафат Яхья улы Юсупов белән очрашып, матур гаиләләрен коралар. Һәм менә инде 40 елдан артык күпләргә үрнәк булып, хөрмәт һәм мәхәббәт тулы гомер сөрәләр. Безнең өчен бик кадерле апа булса якыныбыз. Балаларыбыз өчен ул әбиләре сыман бик якын кеше. Чөнки беренче туган көннәреннән ук алып, бүгенге көнгә кадәр ул алар янәшәсендә. Шуңа яратып алар аны әбекәй дип атыйлар. Сабыр җанлы апабыз, кадерлебез безнең. Синең киң күңелең, йомшак, юатучан мөнәсәбәтең, безгә карата олы мәхәббәтең һәр эшеңнән, һәр сүзеңнән сизелә. Көн барышында шалтыратышмасак, тавышыңны ишетми калсак, көннәр дә бушка узган шикелле тоела. Якыныбыз безнең, рөхсәт ит сине матур гомер бәйрәмең белән котларга. Җир шарында нинди иң биек тау булса, шул кадәр сиңа исәнлек, нинди иң тирән диңгез булса, шуның кадәр бәхетләр телибез. Сагыну-сагышларың артта калып, шатлыкларга күмелеп яшә. Карашларың җылы яңгыр кебек, елмаюың айдан сөйкемле. Шәфкатеңнең иге-шиге юк бит, кояш чәчкән нурлар шикелле. Кайчан барсак, киң күңелең белән каршылыйсың ачык йөз белән. Авырлыклар җиңеләеп китә синең әйткән җылы сүз белән. Эзләсәң дә табып булмый синең кебек изге җаннарны. Кулдан килсә бүләк итәр идек һавадагы йолдыз айларны. Киң күңелең, юмартлыгың өчен кояш белән сине тиңлибез. Шатлык тулы куанычлы озын гомер сиңа телибез. Апабыз, газиз җаныбыз, менә бәйрәмең җитте. Күк йөзендә йөзгән болыт таралып якка китте. Күрәсеңме, кышкы кояш сиңа йылы елмая, назлы нурын сирпеп сиңа биектән бәхет кыя. Килер язлар озакламый, алда көтә гомерләр, синең хөрмәткә сайрарга сандугачлар килерләр. Котлы булсын юбилеең, ашсын чынга хыяллар. Әле ярый син бар диеп, безгә сине туганнар. Хөрмәтле Наилә Мунировна, алга таба сезгә бүләк буларак матур җыр яңгырый. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Алтаңнарның сүйін орын сиңа, бүләк итәм туган көнеңдә. Сөйіп үтсен гомер юлың, нур балкысын һәр чак йөзеңдә. Туган көнеңә, шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Үзгән чәчкә бүләк итмим сиңа, бүләк итәм җаным җылысын. Бәхетләрнең юллар алып
алып килсен, сенің үшін ең алысын. Туған күніңе шушы жырын сиңа бүләгім. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлын, шуны тілей бүгін йөрәгім. Туған күніңе шушы жырын сиңа бүләгім. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлын, шуны тілей бүгін йөрәгім. Күңеліңдә һәр чак язлар булсын, чәчәк атсын сөю гөлләрең. Туган көнең котлы булсын синең, гөл шатлыкта үтсен көннәрең. Туган көніңе шушы жырын сиңа бүләгім. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлын, шуны тілей бүгін йөрәгім. Туган көніңе шушы жырын сиңа бүләгім. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлын, шуны тілей бүгін йөрәгім. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлын, шуны тілей бүгін йөрәгім.